Түзетіп бере алар Бүтіннесін бізге, телефонны үдікне, сәғаты бізнеде. Білмәгеннәре юк шул, беләләр барысын. кім нәрсен ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кім нәрсен ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Рычаг. Ауырлык буенча рекорд яуланды. Рекордмы бу? Мин монды штангыны шәнти бармак белән дә күтәрәм. Ярар, син тумбочканы күтәрә аласыңмы? Белмим, күтәреп карамадым. Син күтәреп кара. Булмыймы? Кичкенә тумбочка бит әле ул. Синнән кечерәк, әмма мин. Кара. Карандашны күтәрәм. Үземнән зур булса да. Я, кайсыбыз кечерәк? Син булып чыгасың. Фиксиләр бик бәләкәй булсалар да, кешеләргә караганда көчлерәк. Ай-яй, ышанмыйсызмы? Менә кайсы көчлерәк? Фильме әллә кырмыскамы? Фил дип уйлыйсызмы? Зур бит ул. Беләсезме? Бер кырмыска үзе кадәрле 50 кырмысканы күтәрә ала. Фил бер филне дә күтәрә алмас. Димәк, үз зурлыгы белән чагыштырганда, кырмыска филдән көчлерәк булып чыга. Фиксиләр дә шулай ук, үз күләмнәренә күрә алар искиткеч куәтле баһадирлар. Фиксиләр үзләреннән 100 тапкыр авыррак йөкне күтәрә яки үзләренең буйларына караганда 50 тапкыр биеккә сикерала. Кеше, әгәр шундый көчле булса, автомобильне җиңел генә күтәрер иде. Димдимыч, сиңа мускулларын ныгытырга кирәк әле. Ничек? Гөр яки штанга күтәрә башла. Телисеңме, үземне кем бирәм? Юк, рәхмәт. Әтинең гантельләрен алам мин. Алар аның эш бүлмәсендә. Ана берсе. Икенчесе, кайдасың? Ага, таптым. Хәзер алам. Әйдә, мин булышам. Кысылган. Ярар. Китеп тор әле. Үзем. Ул анда нәрсә ябышканмы? Сез нигә шаулыйсыз? Сәлам, Симка. Без монда гантельне чыгара алмыйбыз. Чыгара алмассыз да, аны бит диван кыскан. Шулай икән шул. Мин күчем бетте дип уйлап куйдым. Олайса, безгә диванны күтәрергә кирәк. Булмас. Бик авыр ул. Була. Димдимыч, алып кил хоккей кәшәкәсен. Ничек итеп син бер кәшәкә белән диванны күтәрәсең? Хәзер күрерсең. Менә алып килдем. Нәрсәгә ул? Без аннан рычаг ясыйбыз. Рычаг? Әйе. Рычаг гадәти тагынга охшаган. Терәүдәге такта. Ләкин таганда тактаның 2 ягы да тигез, ә рычагта бер ягы озынрак. Бөтен хикмәт шунда инде. Рычаг ярдәмендә теләсә кайсы йөкне күтәреп була. Йөк астына рычагның кыскарак ягын куеп, озын ягына басарга гына кирәк. Ул як никадәр озынрак булса, йөкнең дә шул кадәр авыррагын күтәрә аласың. Рычаг кешенең куәтен арттыра. Иң мөһиме, таяну ноктасын табарга кирәк. Бу гантельгә таянырга ярыймы соң? Афәрин, дөрес сөйлисең. Я, нәрсә, әзерме? Әзер. Бас, Димдимыч. Ура! Булды бу!
Күрдегезме нинди көчле мин? Әтинең гантелләрен дә күтәрә алам. Менә, карагыз. Әйттем бит инде, минем штангадан башла дип. Соң, мин бит диван хәтле диванны күтәрдем. Рича күтәрде аны, син түгел. Ишеткәнең бармы? Белемдә көч диләр. Бар. Уйлап карасам, сиңа көчне дә арттырырга кирәк. Шулай булгач, үзеңнең рычагыңны ал да әйдә хоккей уйнарга. Хоккейчылар беләсеңме нинди көчле була? Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кем нәрсә